Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, Көзге көз қарашып тапшыруында. Бәхет алмасы биікте өрелдім, ала алмадым. Пармилештей парлымында тик назлар таба алмадым. Құяш байышына бара ғүмірім ағышлары, сүнер сүрелерлік түгел яшьлігім ялғышлары. Айдар Галимов репертуарынан һәм шулай ук уйламәле картаям дип үзмәле үзәгемне минем өчен син һаман яшь, син һаман шибәр әле. Гүзәл Әхмәтова җырларының арасыннан бер матур җыр. Хәтерегезгә төштеме? Исегезгә төшереп үтәсем килә. Бүгенге тапшыруда күптән көткән кунакларым күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Бик мәгънәле, бик күркәм булачак. Якынрак килегез. Hay afarin. İskitkиш әллә кайсы тәңгәлләрне айкап, шайкап, калган һәм күңелләребезне кайфлы иткән минутларда Зиләнең тавышлары һәм үздереп Фәнзәлнең гармунда, баянда уйнаулары әллә кайсы тәңгәлләрдә, әллә кайсы еллар белән тоташтырды. Менә шундый матур шәхесләр, шундый гүзәл гаилә бүген бездә кунакта. Шулай итеп, үзләре белән сөйләшеп китәбез. Зилә, Фәнзәл, Коттусовлар. Хәерле сәгатьтә дип эндәшәсем килә сезгә. Җаннарны өздегез. Менә шул кадәрле матурлыкларны кире кайтардыгыз. Беләсезме, нинди теләк барлыкка килде күңелдә шул минутларда, миңа калса телевизор караучыларыбызда да ук. Сәнгать күгендә балкып торган матур гаилә, әйе беләбез. Әйе бик күп матур җырлар иҗат иттегез. Ләкин сезнең туганнан алып Аллаһ Тәгалә биргән аралыкта белемнәрегез белән бергә сез ахыргача сәхнә тутып, зур сәхнәләрдә генә кала торган кеше. Ник авылда калдыгыз димен. Шун сораудан башлыйк әле. Ни өчен сәхнә генә сайланып калынмады, Зилә? Вокал укытучысым Флера Зилевна Стәрлетамакта укыган чакта шушы сорауны биреп торып калды. Мин бер курс укыдым да, кияүгә чыгып, укуны ташлап кайтып киткәндә заочно укырга күчтем дә, шунда шул вакытта әйтәйин дә. Югаласың бит Зиләгә. Неди, исмасам Уфада дик калыгыз дип әйтелмәем, квартирлар кыйбат. Исмасам Уфаның бер кырыенда шитендә генә калыгыз әле дип. Әле инде шулай туры килде инде, әллә бер дә үкенмәйбез. Үзебезнең якта ишәйбәтрәк кебек яшәбез кебек. Без инде бик матур җыр белән башладык. Шуңа күрә сезнең инде булай да белә халык Кара Иделнең сандугачлары икәнен. Инде җыр тагын да бер тапкыр аңлатты Кара Иделдән. Әйдәгез яшьлеккә кайтыйк әле. Яшьлеккә кайтыйк. Менә икегез ике авылда, арасы еракта булмаган авылда, Зиләнең әйтүенчә 11нче сыйныфка кадәрле бер-берегезне белмәгәнсез. Танышу, кавышу тыңлыйк. 10нчы сыйныфта, ул вакытта 11 юк иде бит инде, 10нчы сыйныфта. Аның историясы бик каты зур гына инде, ниндидер кайгылар аша килгән танышы булды. Минем бер туган абыем, Альберт исемле абыем бар ди, бик шәп баянда уйнайды, бик шәп җырлайды. Ул вакытта тамада юк иде инде, уже тамада булып бергән кеше иде инде. Шул армияда инде Польшада служит иткәндә
Фәнзәл әйтәйенде, Фәнзәл оркестрда слушать итеп Польшада, ул алданрак барган. Оркестрда уйнап торабыз, ди, яңа солдатлар килә, ди, карайым, Альберт килә атлап тегеннән, ди. Абыем инде безнең укырга тоже музыкальныйга кергән, жылап укымаенса кайтты. Шуннан ул инде ниндә танкта водитель булып, автомеханик булып эшләй служить итә башлады. Шул вакытта, служба вакытында зур гына проверка белән барганда, шул вакытта ул вафат булды безнең абыебыз. Шуннан соң инде без Фәнзәл белән хатлашып киттек, шундан хәбәрләр сорашып инде мин хат яздым, Фәнзәл абый фотолары бар иде, абыйның җибәрәл дип. Ул ана шундан соң соңгы звонок көнне Фәнзәл минем янга килде. Шундан соң без бер көндә аерышмадык. Әйдә хәзер Фәнзәлдән. Фәнзәл килде, һәм Фәнзәл Килдем, үзем дулкынланам, Зиләне шакырттырып чыгардым. Бер күрүдә бу минеке дидем. Шуннан башка кирип тормады ул вечерга, последний звонокка. Икәү шул кичне бергә уздырдык. Ул әйткәнчә инде шуннан соң аерылышмадык. Жырымнан да жырымнан энҗедезе биримме, жырымыңнан да жырымыңнан таптым сөйгән ярымна, жырымыңнан да жырымыңнан таптым сөйгән ярымна. Һәм инде бик кызыгын әйтергә кирәк. Барыбер дә сез килешеп кенә, ничектер кодалашып кына, ярашып кына китмәгән. Шулай да Зиләне Фәнзәл, карагыз ул нинди гади генә, теге рус телендә әйтсәк, скромный җегет булып кына утыра, ул Зиләне әле урлап алып кайткан. Ничегрәк булды бу Зилә? Анысы инде безнең теге укырга кирдек, культура агырту. Миңа беренче Фәнзәл баянда уйнавы белән ошады инде. Минем бит гел җырчы буласым килә иде, билекидән үк. Урман буйларына чыгып җырлап йөри торган кыз. Шундай алдыма баянский китереп бастыргас, ише укыганын да белгәч, бер ел укып киткән булган. Ярып киттем инде Фәнзәлгә укырга кергән тамакка. Шулай итеп укып йөрибез, җәй ял итәргә кайткан идек, нәмәгәдер асуланышып киттек дә, бүтән килмә дип мин кирип киттем. Кайнам әйтә, бер көн ята ди, тормаенса, икенче көн ошамый дә, шуннан ди. Үзең сөйлән нәрсә ди, яни, усал иде минем кайнам. Не бу Зилә хәзер генә балабыз бит. Ана йөзнәңне ал, Uzun yüzdəsi hanım. автобуста кыдан эшләй, аны алың да килең диде. Безнең әнием инде Фәнзәлне итеп, абыем инде армияда үлгәс, бергә служит гәс, әнием Фәнзәлне итеп ярата иде. Мин инде йокларга ятканым, эшкә күлмәк кенә кыскана, күлмәк кигәнмен, бер zaman ишек шакыйлар, Фәнзәл сөйдеп, Пазиле бер генә мин кысыксына дип әйтә, сыгасыңмы кызым дип килгән инде. Изләмнең монда шуны гәлешен кидем, капкаты белән сыгып басуым булды. Ике яктан электрдә ялт итеп утырдылар да куйдылар автобуска. Шулай итеп урлап алып китте Фәнзәл мине. Элек бит инде урлап алынып китилгән кыз кире кайтырга тиеш түгел иде, уже исемне буласың инде. Шулай итеп торып калдым. Зилә бер дә кычкырмагандыр инде. Юк, калдырыгыз мине. Юк. Чөнки дә күңелдә Хәзрәт җанда. мышкылдап елап алды, конечно. Ну, иртәнгесен бажа ул көнне әбиләрдә кундылар. Зиләсез Зилә галушым. Галешин генә алып киткән дип әйтә. Җаялшым генә җәлде дип әйтә. Шулай. Ну, әзрәгә тәймнән шартлат дигәндә, тәйм кызу кеше иде. Фәнзәлдә Сразу никах укытты. 42 ел бергә. Әлеге көндә 42 ел. Кулга кул тотынышып, матур гаилә корып, Карайдел якларын ямләп, яши башлаганчы сез әле Авыргазы районының Исмәгыйль авылында яшәп аласыз бу хакта. Распределение белән киттем, нигә практика үтәргә. И шунда танышып киттек. Минең туган тиешле кешеләр яшәгәнен, шуннан алар белән общаться итеп, клубта да яхшы результатлар күрсәтеп, и мине уговаривать итә башладылар. Давай укып бетергәч запрос ибәрәбез. Безгә кайтыгыз, без сезгә сразу трехкомнатный квартира бирәбез дип. Шул ул вакытта квартиралар төзиләр, колхоз миллионеры, бай колхоз. Без шуннан Безгә башта яшәп торган фирмадан бирделәр. Шуннан квартир бирергә уйлаган кеше юк. Уже мин бебей көтәм бит инде. Әнием килде дә, әнием белән ике әни килделәр инде. Килделәр дә инде.
кергесінде әнем елап жіберді. Қызым, мұндай фирма бізде де бар бет деп. Фирмада біз красный голубь yaşап жатайдық. Бізге шындай жылы сүзгіне жеттік, қайты қыз өзі бізге деп. Біз уже қайтуға бізге колхозға тыңда уже үй әзірлеп тұралар еді. Гүрлетіп шылай ішлеп кеттік. Әйбәт ішлегесінде бізді сразу. Ол вақытта мектеплер, әлеге күндер бізді сағынып şu kadar сөйлейлерінде. Kimler anda dayarkılar da jırlaydı, bizde şoförler da jırlaydı. Şu kadar halk talantlı bizim yakta. Şulay etip bizni andan rayonga iş kaldılar eybet işlegenini көргәсез. Әміне оқырға келген, оқырға шушы сәнғат бойынша білімні камилләштірге барғанды да қызық етіп еске алдығыз. Фәнзәл, сен бит нефть юлынан кетесі егіт болғансың. Шулай бит сиңа енді бек үмітлер бағылағандар. Нешік сен сайладың екі араны әлі? Yani indi молодец mening için nık tırışaydı. Eyde oğlum onu bitirgəş mənəgə Ufada tuğan tişli kişiler işləyim Neftanoy universitetdə barıb qarayğalı nəmə deyib etdilər. Anam üzün saylarsın desli bulmasa deyib. Hazır məni kim bilərə tiləysin? Мен bayança bilərə tiləyim demin. Hazır məni uğavarvetler, bayançılar, artistlar, kvartiraları da yok, semyaları da bütün tügül, nişləpsin şu kəsibini saylarga tırışasın deyip. Şundan, davay Neftanoyga. Yok, men Kirzava yetik kiyip neftenlik bulup yürümeyim dedim. Men bayan öner kaybenem dedim. Шулай итеп язмыш. Сәнгать юлынан алып кетті. Зиләніші қатерлі оқырға сен алдан о кішкенеден жыршы болам деген қиял тұрмышқа аштымы әлі енді таны көре-көре? Таны көре-көре десең де әйбәт болар еді енді. Абайым енді баянда ойнағасын біздің үйдегі музыка ел яңғырайды енді, жырлайды бит енді. Яғни ембек мадыр жырлайды, әйте тұрғанлар енді біз бармайынса табын ашылмайды дейті тұрғанлар енді шылай еттіріп. Әннен Фәнзәл білен бірге қошып кеткесінде Фәнзәліне енді білкиден өк әне сөйлейді. Yanımda yata barmağı bilen garmonum bolsaydı деп уйнап атайды дейт кулымны dey. Шулай айтып гармон алып берген элек бүтүн авылда гармончылар көп идаларның урамашагына неге клуб иде, урамашагына мектеп аларының болган. Шулай айтып гармончыларның гармон юк дейт. Тиз ваталар дейт утырып дәрт көсле битен егетләр. Шуннан соң тей гармон булмагас инде зур апалар әле дә сөйлиләрде. Нойлапа Фәнзәлне биреп торган бүген кичкә дискотека инде, кичкә уенга инде. Теге Фәнзәлнең дип сорамаслар иде, гармонның үзен генә бирелмәй, Фәнзәл белән генә. Урамдан чыкканда боткагында килеп пышрап торган. Берсе Фәнзәлне күтәрәде, берсе гармонны күтәрә кичкә уенга. Фәнзәл янында утырып торган уйнаучылар көп инде, теге гармончы шуннан азакта инде, иң азакта онытып та калдыралар, Фәнзәл шунда утырып чыгалмайынча турып калады, торган иде дип сөйләде шулай. Гармонның сагында тора. Шулай итеп, яни уйыкбаш бәйләп күрше авылга, урыс авылына, Байка авылына китереп сатып, Фәнзәлгә настоящий гармон алып биргәннәр. Ул уже беренче класска кергәндә уже җырлап, беренче укытучысына үзе уйнап, нигә утыргыска аягы җитмәгәс теге идәнгә егылып бар гармон тартып егытып төшергәнгә бер баянга утыртып, икенче гармонны биреп шулай фотоларда бар шулай уйнап, җырлап уже җырлый башлаган белкидән инде. Сезнең инде икегезне бергә кавыштыру Худайның шул кадәрле матур карары. Бик бөек җырчылар да баянчылары, шәхси баянчылары булмыйча югалып калалар. Бик бөек җырчылар да кытлык кичерә. Һәм Фәнзәлгә дә янында сандугач булып сайрап торган зиләсе булу Алла бүләге дип әйтәсем килә. Шушы матур гаиләдә 3 балага сез гомер биргәнсез. Кызганычка каршы берсе бик иртә якты дөньядан китеп барган, андый авыр тынуларда кичерелгән гаиләдә, ләкин инде калганнары, менә без инде бигрәк тә тукталышта була торган Илнар белән Юлия, аларга мин үзем әйтеп китәрмен тукталып, менә инде бик сәнгать юлында булмаган улыгыз әлеге кайсы тарафларда? Улыбыз Рөстәм инде хәзер ниде ул сразу армиядан кайткаска Сибирдә китте, шунда эшләп йөри. 2 кыз үстерәләр, уже кызларыбыз, внучкаларыбызга инде берсенә 18, берсенә 17 яшь. Менә әлегә кайтып кына ял итеп киттеләр, һәр җәйне кайтып йөриләр, Аллага шөкер. Ул анда эшләп йөри. Аның тавышы тоже бигрәк матур иде менә. Балал әлеге Илнарларга әйтәм инде, без эшләгән хатаны эшләмәң.
икисин бирге алып барырга кирәк дип менә гел берсен калдыра йөргәнбез. Әйнәр неге башта ансамбльгә йөрде, бию ансамбленә. Безнең белән гел концертна катнашып йөрде. Шушылай киткәндер дибез. Рөстәм уже калган ниядер. Үзебез белән Халыкка тагын хәзер инде ашыклыкта кертеп китәсе килә, телевизор караучыларыбызга соңгы вакытта яшьлек дөньясында үз урыннарын дим, беркем дә кабатламыйлар алар. Илнар, Юлия Куддусовлар турында сүз бара. Бу матур гаиләдә үскән Илнарыбыз үзенә жан яраткан яртысын, шул хәтта сәнгати күңелле Юлия безне тапкан. Шулай матур итеп ике бала үстерәләр. Ул ике баланы бөтен республика кимәлендә генә түгел, тирә-якта да инде дан тотып атай-инәләреннән дә, сездән дә шул кадәрле алганнар. Менә бу гаилә хакында тукталып үтик әле. Кем күрде иң беренче? Әти-әниләре күрдеме? Шул хәтлек менә балаларында шундый сәнгать кичкенәдән тумыштан бар икәне. Сәхнә артында карап торам инде. Ринальд әтисе җырлаган бөтен җырны кушылып җырлай. Ol җирендә бит микрофон тоттырдым да чыгардым. Уздырып Илнарны җырлап җибәрде. Сандугачлар иеләшкән алмагачлы бытагыны кушының тишегенә халык инде егылды. Беләсезме, ише главное бит. Теге сүзләрне ятламаганбыз бит инде, өскә язганбыз, язып куйганбыз. Ул үзендә бит инде укый да белмәй әле, үс яшендә инде булсын дәме. Шунда карап бирелгән була, теге сүзләргә карап бирелгән була. Biz нишләгәнбез, әмма шуны йоткан ул битеп итеп торган. Шулай итеп аны без аны сәхнәгә җибәрә башладык. Аннан үзенә җыр өйрәтеп, гармон уйныйм дип, аңгырдагы менә бөтен яклап биргән, аңа өйрәтәсе дә юк иде. Сандугачның балалары, йөри камышлыгы белән, үзәгенә сандугач, мин сагынганда сайрар. Сандугачның ияләшкән алмагачның агачын, кулашының тишегенә яшенә. Бу дөньяда рәхәт яшик, җырлашып биеп кенә, сайрашып көлеп кенә. Менә киленне дә бит сойлап алган кебексез. Кара әле Юлия нинди. Ай, Илнар яртылаш бер эшләсә, аның ярты ягында Юлия. Илнар бер ярты җырның ярты ягында, Юлиясы бу ягында. Кием сайлаганнарында да мин инде бик күзәтәм бу матур гаиләне. Кайна булып буламыз Зилә. Ничек син кайна өчен тәнкыйтьче нисеңме, кайна әлеме? Әллә син бик нигенә шумагына яраклашып торасың, әллә үзе синең өчен ничегрәк бара? Менә Фәнзәлдән дә сорарбыз. Кайсакта мин яраклашам, кайсакта ул яраклаша. Бик акыллы бала. Илнар укырга кергәс, училище укырга кергәс, мен там теге Фәнзәлгә әйткән сүз искә төшә, үзебездә шулай бит инде. Син мен там бу эшкә кергәнсең икән, үзеңә икенче ярыңны да мен шуннан сөйләргә кирәк. Бөтен кеше парлашканда менә күп артистлар авыр яшиләр бит, артист кешеләргә тегендә китәсең, монда китәсең, җырлап йөрисең, табында буласың. Менә Илнар безне шунда тыңлады. Но Юлия инде менә һич алдышмыйм, ул мине кайнам дөрес сөйләмәй дип әйтмәс. Ул әйтә инде менә Илнарга әйтә, син ди Илнар әллә кем булырлык кеше ди. Син семьяда үскәнсең, җырлап биеп, ул бит бер тотарса җырда җырламайды безгә килгәнсә. Шулай итеп безгә башта бер җыр, андан икенче җыр шулай. Хәзер мәйтәм бер ни алып барганнарын, бәйрәм алып барганнарын карап утырабыз да Фәнзәл әйтәм. Фәнзәл, кара булар безне уздырдылар бит мәйтәм, кара әле Аллаһ. Аллаһка шөкер, афарин. Мин аларның икесе белән дә эшләгәнем дә бар. Сәхнә артында күзәтеп кенә түгел. Фәнзәл ничек икән? Кайната булып була микән? Килен белән ничек мөнәсәбәтләр? Хөрмәт итә. Концерт булган сайын миңа рәхмәт укый, шундый җырлар язган өчен папа зур рәхмәт дип. Мин шундый Үзләре матур яшәсен. шундый парлар булган, шундый матур иҗат иткәч, минең җырларны җырлагас, Без бит теге әле әйтәсең бит районда гына яшәгәс инде. Мин гел әйтәм инде, концертта әйтәм инде, безнең белән бергә укыдык ниләр, Фәридә, минем подружкам, дус кызым, бергә бер койкада йоклап йөрдек, кунакка йөришеп, Фәридә Тимербаева, карасак, Фәридә, привет. Шуннан соң шушы Салаватлар уже заочно укыйлар иде. Шуннан соң Шаймарданов без бергә, нисек барасың да гитара сиртеп, коридорда утыра иде. Бездән бик күп талантлы ниләр чыкты безнең шурдагы вакытта. Без инде заманында район культура йортында инде эшләдек. Ona kitip de turdu, торговляга да күстек, 8 ел торговляда сумка күтәреп, яшикләр күтәреп эшләп алдык. Аннан соң яңадан культурага әйләнеп кайттык бит инде. Шуннан
Шу торговляга кеткен вакытта инде жеткендер инде деп культурадан кеткен кебе китеп өзебезне хис иттек. Шуннан Илнарлар шушы үйлөнүшкөндөн соң олар инде безне кузгаталар, то концерт коялар безге, жыр керек, кийим керек, мотор дип сахнага чыгарга керек, оларга үстөмө булып бит инде яңадан кирип кеттик шушы культурага. Балалар безне яңадан уятып жибердилер, йоклаган жерден чыгып. Hazır kilip gitemiz. Bilmem kaya varabız. Beyramga boramiz bile, beyramga. Gittik. Bugün bizde beyram gün, unutulmay turgan gün. Gürlep üsken bala şatны iste ala turgan gün. Rahat idi uşaklar, jıyaydı bir şaklar. Bustashqanda suyunda urliydi uşaklar. Tuğanlar, beyramga jıyılganlar. Tuğanlar, beyramga jıyılganlar. Жырларны алда киләчәген күтәреп, зилә җырлап торганда язарга нинди илһам канатларында, бүген күңелең борчыламы, эстрада турында нинди уйларда яшисең? Менә коллега буларак та ишетәс килә. Хәзерге эстрадада инде син мине, мин сине шундый күбрәк кабатланган сүзләр, бер мәгънәсез сүзләр кабатлана. Теге шундый шигырьгә жыр язасы килмәй уже. Матур, эчтәлекле шигырьләр булса инде с удовольствием. Язырга булыр. Аптырас мен әйтәс, син же матур язасың, язалы. Минем тоже кил получаться итмәйди. Шуннан язып карайм ди. Ак шәчләрең арасында мин агартканнары бар. Шул ак шәчләрең арасында томрап торган шымырт төсле мине каратканы бар. Ну булай бик агарткан хатын түгел мен ахырсы аппак түгел бит башы зифа кора томрап торганнары бар әле. Инде мин Фәнзәл турында башка хатын-кызны уйлап та агарырга мөмкин дия алмыйм Зиләне. Нинди әле сүзләр язгансың әле син нинди җырга, әйдә сөймәсәң алыштырып кара. Сөюләрем сүнди инде дисең, сөеп карай да бүтәнне. Чит гөлләрдә бездә үсә алмай, башка гөлгә кешең җитәрбе. Бу кешене русча әйтсәк раскручивать итәргә генә кирәк. Кара нинди сүзләр. Мактарга кирәк әзрәк, ешрак. Фәнзәл, карыйм дисәң дә бу сүзләрдән соң башка хатын-кызга кашыңны гына борып та карый алмыйсың, күзеңне түгел шулаймы? Шулай да арада көндәшүләр булдымы? Булды. Türkçe buldu. Ne şimdi oldu? Cansız kişiler. Тыңлыйгары. Телефонга кашый ул. Телефон. Не, Аңа внимание. миңа да азрак внимание. Кирәк. Миңа да внимание кирәк, но уже җитмәй внимание. Телефонга күрә. Зилә әлдә килгәнсең әле күзгә күз карашып калган. Мин хәзер белмәйм. Бөтен халык алдында син уйлап кайтып китәргә тиешсең. Ирләр җирдә ятмыйлар бу ирне. Сакларга кирәк. Сокларга кирәк кырда. Әле. Зибал үзеңә генә әйтте шушы сүзләр. Көнләшү дигәндә булды дигән идең. Мәсәлән, Мәсәлән, не алдан бит инде кычкырып чыгам мин бит әлеге бамытта күбрәк сөйләйм, ул арттанрак кирәк. шуннан күбрәк сөйләп, Не, елмай- күбрәк сөйләйм, внимание күбрәк алам үземә. Ага. Ул карыйдан карап бирә бит инде. Шуннан. Буладыр инде внимание шулар. Нәрсә дип әйтә инде? Ул әйтмәй бер димәде. Әле шик беләсең. Әйтмәгәннән тыңлайым биләм. Тыйымлыйсың, ничек тыйымлыйсың? Не дәшмәй, сөйләшмәй уже икенче төрлегенә йөри. Тышта куяннарны узаграк карай. Чынлап та син биргәнең бармы? Менә ни? Повод куярга урын биргәнең бармы? Уйга калдырырга. Фәнзәлне шикләндерерлек. Әллә гомумән кеше карап елмаеп шулай шын ашыктан ашык ханым булганга гына шулаймы? Булгандыр инде яшьлектә булды бугай. Аха. Ну, Юк, без төпкә кергәнбез. Күргән Егетләр. ир-егеткә мин бер сүз дә әйтелмәм. Менә синең шибәрлеккә нинди бәя? Яй, ну, инде картайып кына әремләр. Бу мисалда бик күп туктап торасы килми, чөнки бүгенге көнне сез ашыктан ашык инде бу юлларны үткән, бу елларны да үткән бу матур пар булып утырасыз. Инде дә 42 ел юкка гына бушка гына үтмәгән бит инде. Мөхәббәт тә бар, дуслык та бар, иҗат та сезне берләштерә. Бүгенге көнне мал туарны санап кына күрсәттегез, ниләр бар дөньягызда? Каралтык курада. Әйдә шунда кунакта булып килик. Бик безгә вакмал килешә инде. Сыерлар да караган саклар булды, икешәр үсәр сыер карадык. Аннан инде менә ул куяннар карай күп. 60-ар, 100-ар штук була шу куяннар. Шуннан
Neler var? Urdekler, broilerlar qarayız, balalar var bit. Bizim gözümüzge tılqalar tugumna bıyıl işen aldık. Bıyıl 35'ine gine aldık. 35'ine aldık. Biz уже aprelde algandık. Уже үйünde yetkirip балаларга союп жиберip өзүбүздөн жеге. Şu kadarlı matır mulluk bile, barlık bile, üst kişiniz bilen yaşaysınız. Şulay da tege uramda yürgen toyaklarga karşı kilermiybiz indi. Ul toyakның indi. sebep. Mine selamet yaşa rəvişin koyda tabasız. Birer türlü özünüzde könügüler yok mu? Nişigere gidip şoqqına bitinde formada da bulurga gerek. Мен шуңа формада түгелбез инде себеби не булмаганга күрә күнүгләр буна. Ну без ничек дип әйтәм икән? Безнең вообще вакытыбыз юк. Менә иртән китәбез эшкә бит. Әйе. Дом культурага бит не. Шуннан безнең ял көннәрендә кайдадыр или тамада, или менә хәзер мәшкәләр өлгерде. Безнең бакчада фәнзәр бакчаны әйбәт карый. Ул анда куражиләк. Анда менә беркемдә дә булмады бездә куражиләк әйбәт уңда. Беркемдә карагат булмаз бездә карагат уңда. Demek siz avul tırmışının hareketi bile gene. Әйе. Şunu bile turasız. Mine aşağı yağından nişik şul o kadarlarını üstürgeç. Mine broilerını bitinde simirttirişin bit üstüresiz. Ана шундый бер шу. Nişik başıyız? Шуйбыш. Şulay barısın da barlık. Башарга яратабыз. Күстенешке, балаларға көбірек кете. Әйе. Kухnyada arsu bölmesinde yardım eder mi Fenzel? Biz bütün niməni Бакчада birgəşləyik. birgəşləyisiz. Менә баягы темадан инде көннәшүләр булдымы дип. Көннәшүләр булып узак булырга тиеш тә түгел. Без гомер буе бер эштә эшләдек. Менә ике бергә чыгып китәбез. Гомер кешеләр аптырайлар иде. Biz işmәйсезме бер-берегезгә дип. Иногда ана шул bizишеп алганга күрә ана шундый нимә генә булып аладыр. Аннан Яңартып. Яңартып кына алып аладыр. Bütün niməni birgəşləyik. Zile en yaxşı sıfatı nindi? Toyanam turmuşda mına şu sıfatına diyenlerin var mı? Bir ikini de eytip bula. Nindi yu Fenzel? Фәнзәл әйме менә мин кызганда да ул басынкы шуннан соң миңа менә иң авыр шакларда да гел ярдәм янымда инде менә тоянырга була бүтүн яклап ул миңа Фәнзәл әйдә бүген уборка эшләп алайык ул идәндә юк бире ул минең шылдыратып хәзер мин кухняда ашарга пешерәм ул идән юк бала бүтүн эшне бергә эшләйбез. Divar. Min менә ул ягыда бар Фәнзәл может әйтер һич алдашмыйм. Мин ирләр эшеннән тоже калгам юк. Без ике үй өр-яңына ике үй бетердек. Хөкүмәт инде яшәгән үйләрне ремонтладык. Икене өстендәме? Мин утырып Фәнзәл белән бергә әлегә хәтлек сөйлиләр матсай янган хатыннан. Zile'degen indi matır sıfatlar senin köngülge hoş Fenzel. Ул Тәмле ашарга пешерәдек. асуланып ұзақ йөрермәй. Ну, мин сразу барсам инде ул ответный сразу сияет. Ну, кой асылаш бишә бирсең. Менә Фензелне тыңлап утыра, телевизор караучыларда миндә bir-iki тапкыр туктады шибәрлегенә. Без сорау бирмибез, ләкин аның кебек матур, әле дә тышка гына матур түгел, күңеле дә матур дип, теге яшьлектә ничек гашык булган, шул матурлыкны күңелендә саклап яши ул бүген дә. Шундый рәхәт сезнең белән. Ой, бу җирен безнең инде иҗади төркемгә әйтергә кирәк, өзеп кенә ташлый күрми Ходаем. Әйдә сез дә шулай итеп алыгыз да ташуга дәвам итәбез. Булдымы? Акча кемнең кулында? Вот ана шул ягын бик яратмыйм. Бүтән акчасын күрсәтмәй бугай ул миңа. Менә хәзер башлыйбыз. Бүтән акчасын күрсәтмәгән точно беләм. Эшемдә ниндидер өмет яшәй Зифа, бит. Мин инде менә шушы яшемә җиткәс, машина, менә ул мине телефонга гаепләйме. Мин телефонга теге права укырга эшләп алдым да, көнне төне шуны решать иттем. Йөртәсең әллә машина? Ато, минем бит аякка операция эшләнгән. Инде Аллага шөкер, менә картайып беткәс машина йөртергән. Ну шу теге акса хәленә килгәндә, аксасы барлыгында беләм, ну сорамайым бир дип әймен. Ну өмет итәм ул миңа өр-яңы бер шәп машина алып бирер дип. Yol кайда итәсез? Өйдән башка, бакчадан башка, балаларга кунакларга баргандан башка. Сезнең өчен yol кайда? Бисмилла, 2 мәртәбә санаториядә булдык. И всё. Шит илгә дә барган юкмы? Кайда барганбыз? Не ул Фәнзәлнең теге җыелган акчасын шуңа белмисең инде син? Әгәр дә инде син әйдә барыйк, менә башка хатыннарны заграницаларда йөртәләр, шит илләрдә дисәләр теге кешелек азрак кына Юк, кузгалыр без аны иде. турында сөйләшкәнебез бар. Ни өчендер менә гел өйгә кайтып керелмәбез инде. Өебезне нык яратабыз. Загран паспортлар бармы? Бар. Өебезне нык яратабыз, яңа үй эшләдек. Ни теге второй светлар белән менә күренеп тора ул анда, бүленмәгәндә шешкәләре шунда. Өйгә кайтып күрсәк, аңарында рәхәт ял юк кебек. Без Уфага күчәргә үй эзләбез, Илебискә хәтта дип әйме. Өйләрне карайбыз да, кире үзебезгә кайтабыз да, тагы торып калабыз бездә. Шундый матурлык кайсыгыз иртә тора икән ул? Ой, Фәнзәл вообще йокламай бугай.
Хәзер. Елік те шулай иде. Фәнзәл ничек дип атала инде? Илнарда шундай. Менің туғаным бар, Дуаевщик кадр бар. Наилә балалары тұрғаннар уже. Сағат 4-тен тұрып, мәктәп яға еді. Идәннәр яга иде. Идәннәр яга балалар келуге мәктәпні елытып, сүрімін бітіріп, балаларны қаршы алайды. Мына шул аның ғадатыдыр менде сағат 4-тен соң ұйқы кірмей. Мин йокларга ярата. Сен ничәдә ятасың? Ничәдә торасың? Мин вообще соң торам. Вообще соң торам ди. Үзе эшләмәгән эшләре юк. Ну, ул эшләгән вакытта. Малда карыйлар, бакчада. Эшләгән вакытта итә торам инде, болай узак ятырга яратам йокламасын. Бер-берегезгә булган мөнәсәбәт еллар үткәч үзгәргәне чак кына тоеламы? Ниләр үзгәрде? Кайбер кеше әйтә түземлерәк, сабырлырак була башлады. Кайбер кеше арагызда гына мөнәсәбәтләр түгел, яшигез буенча да мөнәсәбәтләрегез кайсы якка табан үзгәрде кебек тоела силә. Мин уйлайм, үземдә үзгәреш сизә башладым. Надо же, мин дә басылыр көннәрем бар икән. Ярай дибен инде яшьлек хаталары белән, яшьлек кызулыклары белән аламалыклар, ниләр эшләп ташламаган, бер китеп бармаганмын, фәнзәлемне ташлап әйтәмен. Карт көнемдә әлдә ул бар янымда дим. Хаталар эшләнмәгән. Үкенечләр юкмы? Юк. Фәнзәл ничек уйлый икән бу сорауга җавапны? Вакыт үткән сайын, яшь зурайган сайын кадерлерәк без бер-беребезгә. Киләчәктә менә булган өметләрне, хыялларны уйлаганда үткәннәргә тагын бер сорауны әйтми булдырып булмый. Җырларыгызны матур итеп таныткан җырчылар хакында. Җырчылар белән бүген нинди мөнәсәбәттә? Бүген сезгә мөрәҗәгать итәләрме? Фәнзәл абый, Зилә апа, сездән без яңа җырлар һаман көтәбез дип. Менә моны әйтмәсәк, сезнең җырларны матур итеп җырлаган җырчылар да үпкәләрләр. Бәлки инде аларга әйтәсе җылы сүзләрегез дә бардыр. Чөнки халыкка сезнең моңны җиткерүче җырчыларыбыз бик матур сәнгати күңеллеләр булды. Шулай бит, Зилә? Иң беренче җырыбызны Айдар Галимов Карадилгә концерт белән килгән вакытта бер дусларга бардык, су буенда бик матур ниде яшәп яткан коттеджда инде. Шунда иртәнге 4-кә хәтик җырладык без Айдарга. Ул шушы гомер магышларын беренче ишетте дә, ул вакытта Йолдыз Шакирова алып бара иде нилән концертларын. Айдар бу җыр хатын-кызлар җыры миңа бир әле ялына инде шундай. Ул бүтән җырны видимо ишетмәгәндәдер, шушы җырда Шунда торып калды. ана кушымтасын гына җырлап күрсәт әле халыкның хәзер үк исенә төшсен. Бәхет аламасы бейекте, үреледім алалмадым, пар миләштәй парылымынла, тикен азылар табалмадым. Шушы жырны Айдар ишетте дә инде, икенче көнне уже звонит, килегез әле ди, яздырып китергә инде. Аннан соң аның клибин күреп, ул инде аны сугыш темасына кертеп, как будто бер хатын-кыз көткән нин куеп, шундый матур клип эшләп чыгарганда. Без бу җырны яздык та кайнама җырладык, безнең кайнам кыз кына кеше иде. Мин әйтә, "Кет, шундый җыр җырлап йөрмәссең инде теге малайына бижәт иткән күк булгандыр инде сүзләре." Бу безнең үзебезнең районның язучысы Юмабек апа мәрхүмә язган иде. Ул гомер буе ана шу абзый ире белән шулай матур яшәделәр. Гомер буе шушы җырга гел менән акланып яшәде. Бу безнең нисен язылмаган, минең гомерем язылмаган бу шигырьдә дип. Бөтен кеше сырак шулай кабул итеп алганнардыр инде. Нитеп теге тырышып яшәй, бәхетсез булып яшәй дип алганнар. Мин дә әйтәм, бу безнең нигә язылмаган теге җырның җыртыгы юк диләр битендә. Просто сүзләре матур. Җырга сүзләре туры килгәнгә шулай. Аны безнең нидә җырлады, Хәмдүн апа да җырлады. Безне татар артистлары менә Зәйнәпләр шул җыр ашатанылар. Хәмдүн апаның бер кичәсендә ди Хәмдүн апа җырлай, без тезелеп басканбыз да артистлар. Бүтүнебез җылап тордык ди. Кояш баешына бара, гомере магышлары дип. Сүнәр сүрелерлек түгел яшьлегем сагышлары, ялгышлары дип җырлайды Хәмдүн апа да җырлады. Бүгенге көндә җырлар язырга дип мөрәҗәгать иткән җырчылар араны бәйләп торганнар. Не менә җырчылар шулай аннан шушы Фәдис шушы Карайдилне әлеге көндер халык җыр итеп җырлап йөри, рәхмәт безгә. Әллә ничә җырларны җырлайлар Лилия белән Фәдис. Шуннан иң ныгы инде без бер заман Гүзәл Әхмәтова белән менә кыңгыр атып уйнап атлар килә, тоже клиплар. Гүзәл бүтән менә ул кадәр дигән җырлар булмаса да матур итеп аларны эшләп чыгара иде. Күп җырчылар җырладылар бит инде, менә миңа нык бигрәк җырлай тыңладым.
Zeynep жырлаган хыялларым буя ак көбөлек. Шул Яңы жыр. Фәдискә яңы жыр биргән, ниләрдә күрәм, кичәләрдә жырлаган. Бу инде менә әлеге дә бая шигырь җитмәгәнлектән, яни имнең абыйым үлгәннән соң жырлаган, сөйләгән шигырымы, жырлаган сүземе теге эшем янсын, эшем янсын, эшем янсын, булмаса, эшем янып тышым калса, кеше күрмәс, ичмаса дип жыр безнең Султанова белән Фәнзәл шал баралар. Алия Султановна ихмат туганнар, менә бик матур жырлар чыкты. Менә яртысын шулай кирәк иде дип җибәрәмен дә, ул инде дополнительно язып җибәрә безгә. Шуңа рәхмәтле без инде. Әгәр дә карап утырсалар, сезгә барыгызга да рәхмәт. Безнең җырларыбызны чыгарган кешеләр. Шуннан инде Латыповлар опама дигән җырны, моннан Зилия Бахтиева, син яни дә син опада безгә. Күршедә генә безнең Гадил апа менә әле Фәнзәл сылый флешкага җырларын салганда, шуны тыңлап йөри. Гадил апа белән иҗат иткән җырлар иң көчлесе булган икән дип бара инде. Хәзер хушлашу алдыннан әлбәттә минем сорау бирәсе килә аларга, киләчәккә булган хыяллар һәр икегездән дә ишетәсе килә. Хыяллар хәзер үзебез турында уйламабыз, балаларның балаларын укып беткәнен, өйләнгәнен, кияүгә чыккан күрәсәк ярар дип. Зилә әйтә, мин сине үземнән 1 минутка да калдырмаячакмын. Без бергә Мин син мигә җәрәсеп торып калсаң, мин инде балама кешегә эләгерсең дә димен. Өйдән чыгып китмәм, Фәнзәл. Йортка керә күрмә, үз өеңдә кал, если бит алдан сәм димен. Алдан төзелешен дип Менә булар белән инде оптимист группта сөйләшү булды. Киләчәккә хыяллар әйтәләр бит, хаклы ялдагылар да үткәннәр белән гел яшәсә, яки инде үзенең гомеренең беткән минутларын алдан уйласа, гомерне кыскартуы мөмкин. Шуңа күрә без калыйк әле бу дулкыннарда, бергә сөйләшкән матур дулкыннарда. Әлбәттә сезнең гаиләнең аерылгысыз сәнгать йомырысы бар. Нигезе һәм аның балкышлы чәчәге. Шул минутларда әйтәсе килә, елатырлык та, җырлатырлык та җырларыгыз тагын әле тусын иде. Булганнары белән халык хушланып, озак-озак гомерләр үрнәк алып яшәсеннәр иде. Һәм шул минутларда тагын бер рәхәт кичеп, сезне тыңлыйсы килә. Рәхмәт әйтәм сиңа бүген, мин бәхетле шиксез димен синең белән. Рәхмәт туры юлларыма, рәхмәт барлы елларыма, шын күңелдән. Рәхмәт туры юлларыма, рәхмәт барлы елларыма, шын күңелдән. Бер күрүдә яраттым, син минем бер канатым, бәхетемсез син назым, сине жаралап туймас сазым. Бер күрүдә яраттым, син минем бер канатым, бәхетемсез син назым, сине жаралап туймас сазым. Bütün хәсрәтләрем, bütün сагышларым таралды, дисезме, хөрмәтле телевизор караучылар. Минем дә шундый халәт. Дөньяда тагын бер тапкыр инандым матурлык барына, түбәбездә кояш барына, яктылык барыбер җиңәчәгенә. Шундый күзәл кешеләр белән очраштык бүген. Җырларындагы шәүзләренә карап, иңнәрегез иңгә куяр, серләрегез сыяр. Җырлар белән Зилә җырлап торганча, рәхмәт елларыма бергә, рәхмәт синең кулларыңа диеп, бер-берегездән ярты көнгә, ярты сәгатькә калмый торган 24 сәгать, көннәр, айлар, еллар узып торсын. Яңа җырларыгызны сездән көтеп калабыз. Инде телевизор караучыларыбызга бәхетле гомерле бәхетләрдә яшәргә омтылыйк. Алдагы күрешүләргә кадәр.